Әтисе янда булганда да, бүтән чакларда, өй эчендә бу тиклем үк күтәренкелек хөкем сөргәне юк иде әле. Бүген ниндидер бәйрәм иде. Кер юып алырмын дигән идем, диде әнисе табыннан кузгалгач. Гөлзилә, син бер-ике көянтә су алып килерсең инде. Тышта кар туктаган икән. Бөтен тирә-як ваклык, яктылык бөркеп тора. Хәтта һава да сафланыбрак киткән кебек. Болытлар арасынан саран гына елмайган кояш нурында агачларның көмеш яфраклары биешә. Аскын иргәләренә кар сарылып, яңарак кына яуган ак энҗеләр тәрәз кыйыкларына кадәр кунганлыктан, Таһирларның ике тәрәзәсе генә урамга караган йорты бетеп, кыш бабайга охшап калган. Ап-ак карлар булып күктән изгелек сибелгән лабаса. Күр әнә, ул хәтта капка баганаларын да мөселман ясап шалма кидереп куйган. Монысы нәрсә тагын? Дугалы зур капканың канатлары тоташкан урында аз гына калкып торган бүрекне Гөлзилә нәрсә белән чагыштырырга да белмәде. Монысы китапханага кирип кызны кинога чакырган егетнең холкы иде күрәсең. Рәхәтләнеп урамга чыгып караса да була бит инде. Я, ике кулыңа ике шиләк күтәр дә суга чыккан бул шунда. Бу фикергә килер өчен хәтсез вакыт кирәк булган ахры егеткә. Гөлзилә су алып кабат үзләре ягына җиткәч кенә капкадан күренде ул. Анда да башын түбән иеп акрын гына атлады әле. Берәр минут үттеме, юкмы? Артта кемнәрнеңдер чыршу килешкәне, шиләкләр шалтырауы, тагын әллә нинди тавышлар ишетелде. Кемдер хәтта "Гөлзилә!" дип кычкырды бугай. Кыз артына бурылып караса, үзеннән 5-10 метр чамасы артта гына җан фарманга чабып килгән җигүле атны күрде дә куркуыннан чинап җибәрде. Кинәт бөрешеп калган иңнәреннән көянтәсе шуып төште, үзе күзләрен читердәтеп йомып катып калды. Кемнеңдер тыныч, ләкин каты тавыш белән "тыр" дип кычкырган ишетелде. Аны кыңгырау авазлары ат кешнәгәне күмеп китте. Бераздан барысы да тынды. Бетте. Барысы да бетте, дип уйлады кыз. Үлемем шушы икән. Шулай да үзендә ниндидер көч табып күзләрен ачты. Күзләре белән авызы да ачылды. Күптән түгел генә ярсып чапкан ат кыздан 3-4 адымда гына туктап, явашланып калган иде. Ат башында әле генә кыяр-кыймас суга чыгып барган Таһир. Бераздан Собака Галәветдин абзый да килеп җитте. "Өркә торган гадәте бар Собака", дип тезеп китте ул аклангандай. "Эшкә барырга дип капканы гына ачкан идем. Ола малай үзе көйләгән теге драндулетын бар бит әле теге карда йөри торган. Шул собакасын кабызып та җибәрде. Монысы очып чыгып та китте. Нәрсә булды дип торам? Коттым очты собака. Берәрсенең өстенә менсә дим. Күзе тонып чаба шул собака. Бу кышны чыксам өйрәнеп җитәр иде инде. Көздән генә җигә башладым шул әле. Бары тик шуннан соң гына әле булса йөгәнне ычкындырмаган Таһирга игътибар итте. Син молодецсинем, собака да егет икәнсең. Таһирның аркасыннан какты да гафу үтенгәндәй итеп, "Ярыйным, халык җыелганчы кузгалыйк әле, я тагын алып китәр", дип дилбегәне кулына алып, чанага менеп утырды. Таһир йөгәнне чыкындыргач, ни кылырга белми торган атына боерды. "Но, собака!" Галәветдин абзый күздән югалгач кына тулысынча хушына килде кыз. Бары тик Таһирның кыюлыгы аркасында гына үлемнән калуына төшенде. Ул арада коткаручысы аның алдына килеп басты. "Менә чиләкләреңне тутырдым, үзем кайтарып бирәмме?" "Юк, юк, китер", кызаларны җиргә куйды да, әллә каян килгән җитезлек белән егетнең ирененнән үбеп алды. "Рәхмәт сиңа, Таһир." Фаҗига була язган урыннан шактый гына ераклашкач, Гөлзилә артына борылып карады. Таһир һаман урам ортасында тора иде әле. Гөлзилә икенче судан кайтуга әтисе эшкә киткән иде инде. Үги әнисе кир юган җиреннән аңа күтәрелеп күз салды да, "Җитәр", дип елмайды. Гөлзиләнең тәннәре эсселе суыклы булып китте.
Малларны эшердем, кызым, ял ит. Юк, Гөлзилә әллә каян килгән кыюлык белән дәвам итте. Әни, мин бүген эшләрне бетерергә тиеш. Әйбәт кино була. Чыгарсың? Акчаң бармы соң? Гөлзилә ык-мык итеп торган арада җәһәт кенә түр якка атлады. Кызның кулында өр-яңа 5лек китереп тоттырды. Юк, әни, кино 40 тиенлек кенә. Юләркәем, ул ягымлы елмаеп кызның чәченнән сыпырды. Син хәзер җиткән кыз бит инде, үз кирәгеңә тотарсың. Урамга чыккач, Гөлзилә көләргә дә, еларга да белмәде. Шатлыктан ярсып биер, я үкреп елар иде ул. Ләкин еллар буе тупланган ачы тәҗрибәсе моңа ирек бирмәде. Ягымлылык артында мәкер ятырга тиешлегенә иманы камил иде аның. Бүгенге кебек чагын хәтерләми Гөлзилә. Бүгенге дә юмарт һәм алчак вакыты юк иде аның. Билләһи юк иде. Димәк, моның төбендә нәрсәдер ята. Ниндидер зур хикмәт бар монда. Әтисе дә бүген бүтән көнгә караганда иртәрәк кайтты. Кичке ашны төгәлләп килгәндә җай гына сүз башлады. Кызым, концертларыгыз кайчан буласың? Төгәл генә билгеле түгел әле. Бу җомгада өйдә торасыңдыр бит. Булай сөйләнгән кеше юк, гадәттә алдан әйтеп куялар иде. Өйдә торырга тырыш әле син, кызым. Әниең белән без район үзәгеннән урап кайтырбыз дигән идек. Ул сүзен әйтеп бетерелдеме, юкмы, ишек шакыдылар. Бераздан Әлфиянең башы күренде. Исәнмесез, кара әле, кино башланырга аз гына вакыт калган, бу ашап утыра, диде ул керә-керешкә. Килмәгәндә, давай кузгал. Әйдә, Әлфия, түрдән үз. Юк, Фәүзия апа, кинога соңлыйбыз. Әнә кызыңны ашыктыр. Кара әле, һаман кузгалмый. Киенеп верандага чыгуга ук Әлфия такылдый да башлады. Шак тапталмый калдың бин алаяйымы. Мин өйдә идем, тәрәзәдән күрдем. Абый син киткәч, баскан урынында әллә 1 сәгать басып торды. Аннан соң кинәт кенә йөгереп керде дә ихатага мәтәлчек ата башлады. Башына ат типте микән әллә минең, дип өй алдына чыксам, теге үрә сикерде дә йодрыклары белән күкне ярып кычкырып җибәрде, мин сиңа әйтим. Галәүнең аты безнең турыдан үзеп барган булса, билләһи 3 минутта күрше авылга җитә иде. Капка төбенә җиткәч, кисәк тынып калды да сүзне бөтенләй икенчегә борды. Кара әле, малай, тагы кар ява башлаган. Кар дигәннән бер мәзәк сөйлимме? Мәзәкне сөйли генә башлаган иде, әллә каян гына килеп чыккан Таһир да кызларга кушылды. Уф, кеше дип торам, син икәнсең, диде Әлфия, аңа күз әйтергә дә ирек бирмичә. Һич югы тамак кырыр идең, йөрәгемне алдың бит. Кадерле дусларым, бүген мин сезгә Марат Кабировның Мөхәббәттән җырлар кала дигән әсәреннән икенче бүлекне укып ишеттердем. Иртәгә тап шушы вакытта 3нче бүлекне тәкъдим итәчәкмен. Хәерле сәгатьләр теләп калам сезгә.